Hayırlı kеш эфирден қалықлар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Sıraулар сирек яңғыры, халық жиынларынан біздің репортаж. Кіші ките, жері қола. Мүслимде Татарстанның от қазанған мәдәниет қызметкері Мерғалифан Ханнановны ескі алдылар. 1, 2, 3 спортта да көшлі біз районда сәлемәтлік 5 жылығы бара. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Гаилә елы уңаеннан районыбызда төрле чаралар планлаштырыла. Шуларның берсе гаилә һәм мәктәп ышаныч җебе муниципаль проекты. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә әлеге проектның 2 юнәлешен сынап карадылар. Бүген җитәкче белән иртәнге ашка район башлыгы Альберт Хужин килде. Тулырак Гөлназ Җәлилова репортажында. Мәгариф учреждениеләрендә һәр даим гаилә һәм мәктәп арасындагы элемтәне камилләштерүнең яңа алымнарын эзлиләр. Балаларны матур гаиләләр үрнәгендә тәрбияләү максатында районда яңа проект эшли башлады. Бүгенге беренче адымнар бу бик дөрес юнәлеш булган икән дигән фикердә калырга безгә мөмкинчелек бирә. Чыннан да проект уңышлы. Аның беренче этабы гаиләләр белән очрашу, әтиәннәр белән очрашу булса, завтрак с директором дип атыйбыз инде без аны. Менә икенчесе завтрак с профессионалом. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең чыгарылыш сыйныф укучылары иртәнге ашка район башлыгы Альберт Хужинны чакырды. Укучылар җитәкчегә гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләр, беренче хисләр, яраткан шөгыль турында сораулар бирделәр. Очрашу чын мәгънәсендә ихлас сөйләшүгә әверелде. Табын артында гармон көйләре дә яңгырады. Мен бүгінгі очрашу бик шады. Мен Альбертровичны бик күп якларын ачтым үзем өчен. Ул чыннан да лидер һәм үзенең белгән әйберләрен ул балаларга да җиткерә ала. Мне очень понравилась эта встреча. Я получила очень много положительных и ярких эмоций. Я хочу, чтобы такие встречи проводились больше, потому что ты получаешь огромный опыт, который в будущем тебе обязательно понадобится. Ты слышишь мысли таких достаточно успешных людей, и эти мысли помогут тебе в будущем. Мен бүген Альбертровичны бик яхшы гаилә башлыгы икәнен ачтым. Ул минем соравыма җавап бирде. Җавабы шады. Аш өстәле артында формаль булмаган очрашулар вакытында кешеләр эчке халәтләрен ачып, уй кичерешләре белән иркенләп уртаклашырга сәләтле. Тукайлылар мәктәп, укучы һәм ата-ана арасында ышанычка корылган мөнәсәбәтләрне көйләү өчен әлеге алымны уңышлы дип тапты. Проекттан нәрсә көтәбез? Әлбәттә инде беренче чиратта гаиләләр белән мәктәпнең якынаюын. Чөнки мәктәп ул гаилә, әтияни, бала, укытучылардан торган зур бер гаилә. Шуңа инде гаилә елында бу хезмәттәшлек ныгайыр, бер-беребезне аңлап, балаларыбызны тәрбияләүдән инде яңа алымнар көтәбез шушы проекттан. Гаилә ул җәмгыятебезнең нигезе. Гаиләнең тотырлыклы булуы җәмгыятебезне көчле итә. Гаилә кыйммәтләре мәктәп белән бергә сеңдерелгәндә генә ул ныклы була ала. Шуңа күрә әлеге проект үз нәтиҗәләрен бирер дип ышанасы килә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Халык җыеннары дәвам итә. Бу атнада җыеннар Баланлы һәм Шуган авыл җирлекләрендә үтте. Җыеннарда район башлыгы Альберт Хужин катнашты. Җыеннардан Лилия Шәймиева репортажы. Боланлы авыл җирлегендә соңгы елларда мал осраучылар саны сизелерлек кимәгән. Авыл халкымны терлек азыгына бәяләр күтәрелүгә бәйләп аңлата. Җирлектә 3 кибет, 2 ФАП хезмәт күрсәтә. Боланлы төп гомуми белем бирү мәктәбендә 16 бала белем ала. Безнең инде Балан авылында үзара салым акчасы җыганда мәктәп коллективы бик актив катнаша. Укытучылар һәр өйләргә йөреп чыгалар. Мөмкин хәтле бир алган хәтле җыябыз инде Аллага шөкер. Менә шушы акчага бик күп кенә эшләр башкарабыз инде сөенәбез. Менә юллар ясалды, безгә сулар кертелде. Әле менә яңа гына тагын балаларга уйнау мәйданчыгы ясалачак Алла бирсә. Үзара салым акчасын кирәк дип саныйбыз. Чөнки бик күп эшләр эшләнелә. Менә шу акчаларны җыеп алып, дүрткә тапкырланып, кайтканнан соң бик күп эшләр эшләргә, аның файдасын күрергә була инде. Шуның өчен без аны җыярга кирәк дип уйлыйбыз инде. Авыл халкы алай бик ни карый инде бу әйбергә, уңай карый бу мәсьәләгә.
Узган ел Шуганка авылында күптән көтелгән эш башкарылган мәктәп бинасының түбәсе алыштырылган. Әлеге бинада балалар бакчасы, мәдәният йорты, медпункт, почта, китапхана эшли. Җыенда авыл халкы хуҗасыз этләрнең күп булуына, төлкеләрнең шәхси хатага кирип йөрүләренә канәгатьсезлек белдереп, мәсьәләне тиз арада хәл итүне сорады. Мәктәпнең алга таба да эшләвен сораучылар, пой җирләрен сату мәшәкатьле булуын әйтүчеләр дә булды. Район җитәкчелеге проблемаларны чишү юлларын табарга вәгъдә итте. Рушшуган актив авыл җирлекләренең берсе бүгенге көндә махсус хәрби операциядә Рушшуган авыл җирлегеннән 16 егет катнаша. Җирлектә ялкаулар юк, авыл халкы терлекчелек, бакчачылык, умартачылык белән шөгыльләнә. Мы с нашим шуганским сельским поселением работаем очень дружно, сообща, вместе, как единые целые. Любые мероприятия, какие бы ни проходили в шуганском сельском поселении, мы проводим все вместе, сообща. Также ребятам в СВО отправляем гуманитарную помощь тоже вместе. Рушшуганда гомуми белем бирү мәктәбе, балалар бакчасы, мәдәният йорты, китапхана, почта, ФАП, ширкәү, 2 кибет эшли. Авылда Раштуа, Масленица, Троица кебек бәйрәмнәр зурлап үткәрелә. Рушшуган җирлеге халкы кар бураннардан курыкмый, үзара салым хисабына кар өттерү өчен трактор һәм бу төр техника өчен агрегатлар алынган. Юлларны карап тоту, урамнарны яктырту да үзара салым хисабына башкарыла. Самовложение собирается ежегодно и почти 100%. На собранные деньги мы ремонтируем дороги, снегоборьба зимой идет, освещение села, ремонт и благоустройство кладбища и многие другие работы. Как мы относимся к вложению? В принципе, положительно, лишь бы выполнялось то, что требуют, что действительно нужно делать. Вот ремонт моста произвели на самовложение, трактор приварили. В принципе, положительно. Дальше будем собирать, сдавать. Җыенда катнашучылар тормыштан канәгать булуларын белдерде. Җыелыш ахырында волонтерлык эшендә актив катнашканнар өчен Катковлар гаиләсе район башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Михайловка һәм Тойгылда җыеннары һәр вакыт халыкның күп һәм актив булуы белән аерылып торды. Бу юлы да әлеге җирлек халкы активлык күрсәтте. Сораулар да аз яңгырамады. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Михайловка авыл җирлегендә бүген 280 хуҗалык исәпләнеп, аларда 400-дән артык кеше яши. Соңгы елларда Михайловка авыл җирлеге бик үзгәрде. Юллар ясалды, яңа мәдәният йорты, фельдшер акушерлык пункты һәм авыл җирлеге бинасы салынды. Ял һәм спорт парклары эшләнде. Булар барысы да хөкүмәт программалар ярдәме белән башкарылды. Авыл җирлеге башлыгы Нәҗимә Рашупкина үз чыгышында җирлектә башкарылган эшләр белән таныштырды. Со всеми тесно работаем. Благодаря ИП, КФХ, все мероприятия, такие как Сабантуй, День пожилых, Новогодний карнавал, Масленица и многие другие мероприятия, не обходятся без спонсорской помощи, за что мы им благодарны. Җыенда шулай ук Михайловка гомуми белем бирү мәктәбе директоры Гүзәл Игнатьева мәктәп эшчәнлеге һәм ирешелгән уңышлары хакында сөйләде. Авыл мәдәният йорты директоры Фиалка Хафизова Россия Федерациясында милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы мәдәният йортының актив үткәрүен билгеләп узды. Очень хорошо выступила наша глава местного самоуправления. Она все, вот второй год я вот прихожу сюда, и второй год я прям завидую. Она прям так все по полочкам. Это первый глава, который у нас, который все по полочкам нам раскладывает. Вот за каждую копейку отчитывается. Вот это вот прям очень приятно. Мое мнение, работа наша глава сельского поселения, я считаю, удовлетворительно. Она занимается хорошо, я доволен. Район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рамил Максимов район күләмендә башкарылган эшләр белән таныштырды. Бүгенге бурычлар хакында сөйләде, җирлек халкына һәр эштә актив катнашулары өчен рәхмәт җиткерде. Молодцы, активно участвуете и в концертах, и во всех остальных и в мероприятиях, и во всех остальных мероприятиях. За вашу работу хотим выразить вам благодарность. Җыен ахырында Михайловкалылар үзләрен борчыган сорауларны бирделәр, җаваплар алдылар. Тойгылда авыл җирлегендәге җыенга да авыл халкы актив булып җыелган иде. Ел дәвамында җирлектә башкарылган эшләр белән җирлек башлыгы Дамир Минхаҗев таныштырды. Бүген көндә Тойгыл җирлегенә 4 авыл бар иде. Анда 952 кеше яши, шулардан 360 пенсионер яшендә, мәктәп яшендәгеләр 153, мәктәпкә яшендәгеләр 33, студентлар 21 яшендәгеләр 163 кеше. 4 бала туган 16 кеше bu dünyada uçlaşkan.
Дамир Михажев шулай ук авыл җирлеге эшчәнлегендә актив катнашкан бер төркем авылдашларына һәм иганәчеләргә авыл җирлегенең рәхмәт хатларын тапшырды. Ташъяр авылы мәдәният йорты директоры Фирая Галиева мәдәният юнәлешендә башкарылган эшләр хакында сөйләде. Мәдәният йортында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау буенча авыл халкы, яшьләр һәм яшүсмерләр, балалар арасында даими эш алып барыла. Мәдәният йорты фойесында бильярд, теннис өстәле куелган, даими рәвештә бильярд һәм өстәл теннисы буенча турнирлар уздырылып тора. Авыл җирлеге ветераннар советы рәисе Равил Тахауов өлкәннәрнең җирлек тормышында актив катнашуын билгеләп үтте. Авыл халкы җирлек эшчәнлегеннән канәгать булуын җиткерде. Авылны тәртиптә тоту, юлларны ремонтлау авыл юлларында безнең хәтта ул эшләр шактый гына эшләнсә дә, без моны дәвам итәбез. Киләчәктә дә бу эшләр эшләнер. Элекке вакытта авылда проблема су булды инде, юл булды, ут булды, яктылык. Бу мәсьәләләр бездә тулысынча хәл ителде дип әйтергә була хәзер. Biz инде гомумән алганда үзебезнең җитәкчелекнең эше белән бик канәгать. Аллаһка шөкер, менә юлларыбыз чистартыла, суларыбызда яңа линиялар ясалды, суларга үзеклекләр юк. Авылыбыз рәхәт яши, матур яши. Рамил Мөхсинов хөкүмәт программаларының район һәм авыллар тормышында зур ярдәм итүе хакында сөйләде. Халыктан кергән сорауларга җавап бирде. Җыеннарга авыл халкы нәкъ менә борчыган мәсьәләләрен җитәкчелеккә, бигрәк тә район җитәкчелегенә җиткерү, күңелдәге сорауларын, фикерләрен әйтү өчен килә. Алар үзләре күтәргән мәсьәләләрнең кайберләрен тиз генә хәл итеп булмавын да аңлый. Иң мөһиме, аның тәкъдиме игътибарга алынсын һәм иртәме-соңмы бу юнәлештә үзгәрешләр булуын өмет итә. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Украинада махсус хәрби операцияда халак булган ефрейтор Геннадий Хлюпинны җирләделәр. Райондашыбыз белән хушлашырга район җитәкчелеге, оешма предприятие вәкилләре, мәрхүмнең туганнары, дуслары, авылдашлары килгән иде. Мәтәм митинга Геннадий Хлюпинның туган авылы Яңавылсыда узды. Митинг Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасы гимннары белән башланды. Геннадий Хлюпин 2023 елның көзендә махсус хәрби операцияга үз теләге белән китә. Укчылар взводының укчылар батальонында хезмәт итә. Народ не забывает своих героев. Вечная память и вечная ему слава защитника Отечества. Хлюпин Геннадий Иванович шын патриот. Или безнең сөекле улы. Безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Татарстан Республикасы премьер-министрының хукук саклау һәм административ эшчәнлек буенча ярдәмчесе Дафет Хамадишин, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан Дәүләт Советы һәм хөкүмәт исеменнән кайгы уртаклашу сүзләрен җиткерде. Пусть память о Геннадии Ивановиче останется в наших сердцах как настоящего воина, защитника нашего Отечества. Сорман һәм Мөслим районнары буенча хәрби комиссары подполковник Дажгын Гасанов, Россия Федерациясы оборона министрлыгы, Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты исеменнән кайгы уртаклашу сүзләрен әйтте. Яңавыл авыл җирлеге башлыгы Галина Романова Геннадий Хлюпинның ярдәмчел, ачык күңелле кеше булуын билгеләп үтте. Несмотря на жизненные какие-то передряги, зигзаги жизни, он все же сохранил свой мужской долг, призвание в военной службе. И эти его качества заставили его сделать и последний решительный, ответственный шаг, ответственный выбор в конце своей жизни. Bir minutluk тынлык белән искә алганнан соң райондашыбызны мәтәм марш астында соңгы юлга озаттылар. Геннадий Хлюпин ватанга тугрылык, намуслы солдат үрнәге күрсәткән батыр якташыбыз булып күңелләрдә сакланачак. Күңелләрдәге югалту ачысын аңлатырга сүзләр җитми. Әмма батыр райондашыбыз аның намуслы фидакар тормышы турындагы хатирәләр һәркем күңелендә яшәр. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Беренче гыйнвардан эшләмәүче пенсионерларның именият пенсиялары 7,5% индексацияләнде. Индексация нәтиҗәсендә расланган түләү күләме 8134 сум 88 тиен. Пенсия коэффициенты 133 сум 5 тиенне тәшкил итте. Пособиеларның яңа максималь суммалары билгеләнде. Тулы календар ай өчен вакытлыча хезмәткә яраксызлык буенча пособиянең максималь суммасы именият стажы 8 ел һәм аннан да күбрәк булганда 122807 сум 79 тиенне тәшкил
билейді. Именiyat стажы 5 жылдан 8 жылға қайдар болғанда 98.246 сом 23 тиінні, һәм именiyat стажы 5 жылға қайдар болғанда ойына 73.684 сом 67 тиін бола. Эшләүче хатын-кызлар өчен һәм йөклелек бала табу буенча пособиенең максималь суммасы 565.562 сум 20 тиен. Ул йөклелек буенча озак вакытлы ял һәм катлаулы бала табу очрагында бирелә. Бала карау буенча айлык максималь пособие 49.123 сум 12 тиен, инвалид балаларны һәм инвалидларны тәрбияләүче затларга 10.000 сум күләмендә ай сайын түләнә торган пособие эшләмәүчеләргә генә түгел, тулы булмаган эш вакыты шартларында, шул исәптән дистанцион форматта яисә өйдән торып эшләүче ата-аналарга яисә опекуннарга да биреләчәк. Балаларын ялгыз тәрбияләүче һәм ана капиталын алуга хокукы булган ялгыз аталар ана капиталын булачак пенсияларын формалаштыруга юнәлдерә ала. Бала яшь ярымга җиткәнчегә кадәр бала карау буенча ай сайын түләнә торган пособие аңа хокуклы затлар тулы булмаган эш вакыты шартларында өйдән торып яки дистанцион форматта һәм башка эш бирүчедә эшләгән чиракта да сакланачак. Калга таба, быелгы кыш мулкары һәм бураннары белән сөендерә, күз күреме юллар торышы начар булу сәбәпле федераль юлларны ябу очраклары да булды. Шуңа бәйле кибетләргә продукция китерүдә дә тоткарлыклар булгалады. Башкалада яшәүчеләр ипи сөт булмауга зарланса да, мөселман кибетләренә товар вакытында китерелде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Көчле бураннарга бәйле шәһәрләрдә кибет киштәләре бушап бетте диде коладагы таныш белешләр. Күз ачмаслык берничә көн дәвам иткән җил котырынган буран аркасында юлда батып калган машиналар да күп булды. Җирлектә дә капка төбенә үтә алмыйча машиналарын юл кырыенда калдыручы райондашларыбыз әз булмады. Зур сәүдә үзәкләрендә озакы тапкыр продукцияны 18 гыйнварда китергән булганнар. Юллар ябылды, транспорт хәрәкәте шикләнде. 22 гыйнварда буран тынса да юлдагы өем карны көрәп бетерү бердә җиңел булмады. Шуңа да карамастан мөселман халкы ипи сөткә башкасына интекмәде. Үзебезнең җитештерүчеләрнең җирлектә күп булуы да моңа сәбәпче булгандыр. Көчле буранны, җилле көннәр булуга карамастан, үзебезнең пекарняда ипиләр пешкәч, кешене өздексез ипи белән тәэмин иттек. Кибет киштәләре бушап тормады, Аллага шөкер. Һәм үзебезнең инде пекарняда камыр ризыклары да пешә. Кеше бик яратып ала. Шәхси эшмәкәрләрнең кибетләрендә продукция һәрвакыт мулдан тәкъдим ителә. Җил буранда да кибет киштәләре азык-төлектән сыгылып торды. Менә буран көннәрдә дә ипи булды монда. Кергәләр вакытлар булды. Монда бөтен авыр бар. Менә шул кибеттә йөримин. Һәр вакыт шунда киләмен. Безгә Сарманнан, Михайловкадан, Әлемнән, Илештән һәм Шаладан ипиләр килә. Буран көннәрендә дә алай туктатылмады. Илештән башка тияннан ипиләр килеп торды алай. Аллага шөкер. Үзебезнең җитештерүчеләрнең күп булуы сойлап алу мөмкинлеген дә арттыра. Икмәк, булка, башка төр продукция белән тоткарлык булмау сөендерә әлбәттә. Актаныш, Сорман районнарыннан да ипи килеп торганын, җиләк-җимеш, яшелчәләрне дә җаен табып кайтара алуын хәбәр итте кибет тотучылар. Буранны көннәрдә дә бездә ипиләр, сөтләр кимемәде алай. Ипи үзебездә пешә, бөтен продукция булып торды. Сөт продукцияларын без үзебезнең җитештерүчеләрдән алып торабыз. Аларда бездә һәр көн булып тора, бетмәй алай. Ну, я метель-то мало ходил, один раз был, ну, может, в начале, но хлеб был, молоко тоже был. Было нормально. Когда метели, ясно, что меньше бывает. Кибетләрдә бүген җаның теләгән бөтен нәрсә бар. Юллар да ачылып бетте. Табигать шаярулары җирлектә шөкер, хәвеф хәтәрсез төгәлләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөселман телевидениесе. Быел Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Миргарифан Ханнановка 70 яшь тулган булыр иде. Район мәдәният йортында Миргарифан Ханнановны искә алу кичәсе үтте. Китмә сандугач исемле чарада район җитәкчелеге, Миргарифан абыйның якыннары һәм аны үз итүчеләр катнашты. Һәр төбәкнең үзенә генә хас булган кабатланмас табигате, тарихы һәм шәхесләре була. Миргарифан абый шундый данлы шәхесләрнең берсе иде. Исән булса, Миргарифан абыйга 70 яшь тулган булыр иде. Зал тулы халык Миргарифан абыйның халык арасында хөрмәт казануын күрсәтте. Ул бик әйбәт оештыручы булган, бик төпле булган, һәм инде һичшиксез безнең иң данлыклы күп төрле фестивальләрдә, Гран-при Әлфия Авзалованың фестивалендә дә Гран-при алган кеше безнең. Гомумән ул безнең районыбызның горурлыгы. Шуңа күрә менә бүген инде без монда җыелып, искә төшереп, аның җырларын тыңлап, аның турында истәлекләрен тыңлап,
Biz indi özümüzün şəxslərimizni bilirgə tiyиш, özümüzün talantlарыбызны bilirgə tiyиш. Илахи кешкә тавышы белән күпме кешенең йөрәгенә үтеп кергән райондашыбыз үзенең вафатыннан соң да мәңге үлмәс җырларын калдырды. Иске авыл кичәсендә Миргарифан абыйның Октаныш районында Зәй шәһәрендә Җәлил бистәсендә яшәүче иҗатташ дуслары да катнашты. Ул бит нишкә күңелле, бала җанлыклы, семья өчен янып тора торган кеше иде. Нишлисең? Үлем үкенечсез булмай. Җырларга яратты, сәхнәне яратты, кешеләрне яратты. Әтибез Миргарифан бик гадел, бик төрле фикерле, бик улы җанлы, ихлас кеше иде. Бик кинәт китеп барды. Без моңа әзер түгел идек. Әлбәттә, аның безгә бирәс киңәшләре, фикерләре бик күп иде. Миргарифан абый спектакльләрдә дә уйнаган. Райондашыбызны иске авыл кичәсендә дә муханлылар Гайфи бабай Үйлән давай дигән спектакльдән өзек күрсәтте. Миргарифан абый инде авылыбызның горурлыгы, бик күп талант иясе. Аның эшләгән эшләрен, аның сәхнәдә тоткан, уйнаган рольләрен без бүгенге көндә дә үзебезнең эшебездә кулланабыз. Аның җырларын спектакльләребездә кулланабыз. 2003 елның 9 майында Мөслимдә сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексы ачылды. Райондашыбыз Лилия Садриева Батырлар шәһәре шигырен яза. Миргарифан абый көйне үзе иҗат итә. Иске авыл кичәсендә Миргарифан Ханнанов башкаруында әлеге җырдан видео үзек күрсәтелде. Батырлар шәһәре җырын Сүнмәс дәрт клубы егетләре дә башкарды. Мөслимне Миргарифан абыйсыз үз алдына да китереп булмый. Чөнки нинди генә чара булса да, нинди генә мероприятие үткәрсәк тә, без инде һәр вакытта да Миргарифан абыйның шундый горур, мотор, теге дәү тавышы белән искә алабыз. Һәр вакытта да инде Мөслимне күтәреп йөрде, мәшәйттиреп, һәр вакытта туган ягын горурланып искә алды. Шураны төгәлләп сәхнәгә Миргарифан абыйның гаиләсе якыннары күтәрелде. Аларның һәр кайсы Миргарифан абый белән бәйле истәлекләрен уртаклашты. Район мәдәният йорты фойесында Миргарифан абыйның шәхси әйберләреннән ясалган күргәзмәне Туган як музее хезмәткәрләре оештырган. Күргәзмәдә Миргарифан Ханнановның бәйге һәм конкурсларда яулаган мактау грамоталары, бүләкләр, медальләр, гармуны, аңа бүләк итеп бирелгән китаплар, республика һәм район газеталарында аның турында язылган мәкаләләр урын алган иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүген Мөслимдә чоңгы ярышлары уздаганда оешма предприятие коллективлары мәктәп укучылары катнашты. Чоңгычылар 2 километр 24 метр дистанция узды. Ярышта катнашучы һәркем саф һавада йөреп көч энергия туплады диләр оештыручылар. Татарстан чаңгы юлында катнашучылар бүген төштән соң чаңгы базасы янына җыелдылар. Укучылар, оешма предприятие коллективлары, хәтта өлкәннәребез дә килгән иде чарага. Барлык катнашучыларына район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Кояшлы ял зонасындагы чаңгы юлында өлкәннәрне дә, балаларны да күрергә мөмкин. Шулай ук коллективлары белән дә чаңгы спортын яратучылар бар. 5 километрдан Күбәгүртә мәктәбенә төшеп укырга кирәк. Көннәрне чаңгы белән йөрдек, һәм инде ул безнең гадәти тормыш рәвешенә әверелде. Һәм яңадан мин яшьлек вакытта да төшкәчтә, рәгачтә чаңгы ташламадым. Менә бүген миңа 80-гә якынайм, һәм анда мин мөмкинлекләр чыгып, көн матур булганда чаңгыга чыгып бер 5 километр урап кайтам. Бу чаңгы ярышлары, чаңгыда йөрү ул бик рәхәт. Бу ниде табигатьтә, тем более быел менә бик погода бик әйбәт, бик матур, табигатьтә хузурланып, бер әйләнеп кайтсаң инде күңелгә ял була, яшисезләр килә башлый ныграк. Принимаем нашим дружным коллективом Муслимской ЦРБ ежегодно. И практически вот на прошлой неделе тоже приняли участие в забеге и в этом мероприятии. Поэтому нам эти мероприятия очень нравятся. Мы активно в них участвуем и поддерживаем те программы, в ту же самую программу «Пятилетка здоровья», которая у нас реализуется в нашем муниципальном районе.
Татарстан Шаңғы юлы 2024 чарасында катнашучылар 8 төрдәге номинацияда бүләкләнделәр. Алар арасында иң яшь һәм иң өлкән катнашучыда, иң актив җитәкче һәм иң актив гаилә номинациялары да бар иде. Көннең берникадәр салкын булуына да карамастан, чарада катнашучы һәркем күңел күтәренкелеге, шат кәеф алып таралды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә 2008-2009 елгы кызлар арасында волейбол буенча Татарстан Республикасы беренчелегенә ярышлар узды. Ярышларда 14 команда катнашты. Мөслим җанатарлары 4 көн дәвамында кызлар арасында барган волейбол ярышларын күзәттеләр. Яшьлек спорт комплексында узган ярышларда республикабыздан 12 команда катнашты. Ярышларның ачылу тантанасына район җитәкчелеге дә килгән иде. Һәрбер команда үзләренең зоналарында финалистлар дип әйтергә кирәк. Шул финалга үткән кызлар бөтенесе дә Мөслимгә җыелдылар. Һәм инде нигә Мөслим сайланды? Чөнки менә безнең инде электән мондай спорт заллар юк иде, кундырырга урыннар юк иде. Безнең хәзер бүгенге көндә спорт залларыбыз да бар. Һәм инде 100дән артык, 150гә якын менә безнең укучы килде монда. Аларның барысын да кундырырга безнең мөмкинлек бар. Республикабызның төрле шәһәрләреннән һәм районнарыннан килүче спортчыларның барысы да ныклы әзерлек белән килгәннәр. Алар шулай ук Мөслимнең матур, төзек булуын билгеләп үттеләр. Очень приятно, что мы наконец-то попали в Муслимово, потому что в Муслимовском районе впервые проводится первенство Республики Татарстан. До этого никогда не проводилось. Спортивная школа подала заявку, мы ее рассмотрели, потому что условия прекрасные, и поэтому для расширения географии волейбола мы решили провести здесь. Мы из Мензелинского района. Мнение пока что очень хорошее до игры. А так, надеюсь, что все пойдет хорошо, что ничего не изменится, что также будет интересно. Мы из Мензелинского района и надеемся, что сегодня будет все без травм, все будет на позитиве. Мы очень хорошо общаемся с другими командами и надеемся, что эта дружеская атмосфера будет сохраняться как на поле, так и за ним. Первый раз мы приехали в Муслимово. Мне очень нравится зал, всем очень нравится зал. Нам очень понравилось представление. Прям, я много лет уже здесь работаю, в этой организации. И представление, как приняли, очень здорово, молодцы. И вообще нам нравится Муслимово. 4 көн дәвам иткән ярышларда Мөслим районы командасы да катнашты. Ярыш нәтиҗәләре буенча алар 2нче урынны яулады. Мен үземнең факел командасы белән республиканский ярышта катнашабыз. Безнең теләкләребез инде 1нче урын алырга һәм матур итеп уеннарыбызны күрсәтергә, чөнки без 2 ай әзерләндек ярышка. Нәтиҗәләр буенча Менделеевский районы командасы 1нче урынга лаек булды. 3нче урында Сорман районы командасы. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар Мирим Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.